хазер шуша сабан туян матур итеп бізге бүләк иткәннәрі үшін бүләкләр бергәннәрі үшін Мифтахов Назир абай, Мифтахов Тахир, Минсах Финафериде, Шарапов Рашид, Хафизов Фидаил, Насиров Ринат абайларға рәхмәт әйтәбез, аларны мәйданға шақырабыз. Бізге шундай матур сабан туйын бүләк иткәннәрі үшін. Алар бізге призлар бермәсәләр, ақшалар бермәсәләр, спонсор булмасалар, бізің мындай сабан туй булмас иде. Ә хәзер бит ауыр бәйрәмләр үткәрергә. Файдалар, Захир абай, Тахир, Фәрид абай, Рәшит абай, Фидаил, Фидаил абай, Ринат абай. Әйдәгез, әле мәйданның ортасына шақырыйк әле. Мифтахов Назир абай, ғафу итегез. Захир абай, ул бізді қамапқа держай деп тұра, аңа да бик зур рәхмәт. Һәм мин тагы Фәридә апаны, Фәридә ханымны чакырабыз. Бирегә Гарипов ифарында монда чакырасым килә, аны да безгә һәр вакытта да үзенең ярдәме белән ярдәм кулысыз да, әйме? Ярдәм кулысыз да. Булатны. Хатыны чыга. Фәридә ханым чыкмады әле, әйме? Фәридә ханымны да көтеп калабыз. Аһа, исәннәрмесез? Менә инде барыбызда. Шушы безнең түгәрәк көләмебездә килеп җиттеләр. Әйдәгез. Нәни генә матур гына бүләкләребезне тапшырабыз. Тапшырасыбыз килә. Бәлидә. Рәхим итеп алыгыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Безгә спонсорский помощь күрсәткәнегез өчен. Алкышларны җырлаймыйбыз. Әйдә әле фотога алып чыгыйк әле. Фотога, фотога. Әйдәгез әле фотоға түшіріп алайық әле, әме шундай матур спонсорлар білән. Әне?